Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда Мирим Авзалова бүгінгі шығарылышта. Дұрыс сақланамы? Махсус комиссия ауыл хуҗалыгы техникасының сакланышын текшерді. Мен үскәч солдат булам. Мөслим лицейында укучылар хәрби патриотик тәрбия ала. Мөмкинлекләре шикле булса да, инвалидлар мөмкинлеге төрле чараларга бай булды. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Кыр эшләре төгәлләнү белән авыл хуҗалыгы техникасы саклауга куела. Техниканы саклауның үз таләпләре бар. Белгечләр аларның үтәлешен контрольдә тота. Бу атнада махсус комиссия районда техниканың ничек саклануын һәм ремонт барышын тикшерде. Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белгечләре бу атнада барлыгы 43 районга шушындый төр тикшерү белән чыкты. Министрлыкның механизация бүлеге җитәкчесе Илнар Габбасов җитәкчелегендәге комиссия тикшерүне Август Мөслим агрофирмасыннан башлады. Техника бәясе кыйммәтләнә, шуңа күрә безнең төп мәсьәлә техниканы тиешле итеп саклау, аны тиешле дәрәҗәдә ремонтлап, аны инде бөтен агротехник чараларга туры китереп, язгы На сегодняшний день у нас вся техника поставлена на зимнее хранение, проведены дефектовочные работы, начали частичный ремонт. В этом году вся техника у нас отработала без особых сложных поломок, проводились только принудительные плановые ремонты, текущие ремонты. В целом проблем нет. Все, спасибо за поддержку. Комиссия Август Мөслим агрофирмасынан тыш агромастер җитештерү компаниясында Авзалов хуҗалыгы, Туган як агрофирмасында да булды. Барлык хуҗалыкларда да техниканы кышкы саклауга әзерләгәндә, комбайннардан узел һәм коешларны салдырганнар. Бу комиссия тикшерә торган таләпләрнең берсе булып тора. Машина трактор паркы территориясын төзекләндерүне бәяләгәндә, комиссия территорияның киртәләнгәнме, чүп-чардан чистартылганмы, планировка үткәрелгәнме, аерым кишәрлекләрдә техника төрләре буенча урнаштырылганмы, металл ватыклары саклау зонасының төзеклеге киртәләр капкаларының тиешле таләпләргә җавап бирүендә карады. Безнең бүгенге көндә бөтен техникаларыбыз кышкы хранениегә дибез инде куелган. Икенче елга әзерлегебез безнең уже 100% дип әйтәбез инде, бөтен запчастьлар алынып, агрегаттар ремонтланып куелган. Икенче елга язгы чәчүләргә без әзер. Барлыгы ничә техника сездә исәпләнә? Ой, барлыгы безнең 200 дән артык техникабыз бар. Агрофирма һәм хуҗалыкларның техникаларына, шулай ук техника сакланучы машина трактор паркы территориясының һәм ремонт хезмәт күрсәтү базасының кышкы эшләргә әзерлегенә комиссия югары бәя бирде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. 3 декабрь халыкара инвалидлар көне мөмкинлекләре шикле гражданнарга күбрәк игътибар юнәлтү максатыннан ул 10 көнлек итеп үткәрелә. Инвалидлар 10 көнлеге һәр елдагыча төрле чараларга бай булды. Декаданың төп чарасы без бергә хәйрия марафоны. Ул кичә мизгел яшьләр үзәгендә үтте. Марафонга җирлектәге оешма предприятие коллективлары һәм райондашларыбыз да бик теләп кушылды. Район башкарма комитеты җитәкчесе Эрик Салихҗанов сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булуга карамастан актив тормыш позициясе алып барган райондашларыбызга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Без инде менә үзенчәлекле эшләргә дип игътибарыбызны һәр даим көндәлек күрсәтергә дип, әмма инде менә җәмгыятьтә менә шушы көннәр билгеләнә, алар инде безгә бердәмләшеп шушы кешеләрнең проблемаларына, аларга карата игътибарыбызны, йөрәк җылыбызны бүләк итү өчен менә шундый аерым көннәр билгеләнгән. Хәйрия марафонда районның кортлар йортында тәрбияләнүчеләрнең, Түбән Табын коррекция мәктәбе укучыларының кул эшләре дә урын алган иде. Кечкенә ярминкәдә тәкъдим ителгән эшләнмәләрне сатып алып, район кураторы да үзеннән зур өлеш кертте. 3 декабря отмечается Международный день людей с ограниченными возможностями здоровья. Люди, на чью долю выпало испытание, требующее огромного упорства, стойкости и мужества. Люди с сильных духом, целеустремленных, ценящих каждый день своей жизни. Вот, да, в районе такое мероприятие большое сделали для данных людей. Благотворители хотелось бы отдельно поблагодарить, которые нашли время и возможность и средства сделать благотворительность. Елдан ел хәйрия марафонда бик күп райондашларыбыз теләп катнашалар. Шулай ук без дә үзебезнең көчебезне кертергә тырышабыз. Киләчәктә дә менә шушындый хәйрия акцияларында райондашларыбыз күбрәк катнашсын дип теләп калабыз инде. Чөнки күлдән тамчыдан күл җыела дип әйтәләр бит инде.
Марафонда катнашучыларга район үзешчәннәре музыкаль сәламнәрен җиткерде. Җылы атмосферада узган чара бер кешене дә битараф калдырмагандыр. Кайгырту һәм игътибарга мохтаҗ. Бик еш кына җилкәләренә материаль чаралар таләп итүче, авырлыклар төшкән райондашларыбызга күңел җылыбызны жәлләмик. Шөкер, ярдәм итәргә әзер булганнарда марафонда әз булмады. Марафонда катнаша алмаган, ләкин ярдәм итәргә теләгән һәркем районның социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ярдәмгә мохтаҗларга, мөмкинлеге шикле гражданнарга ярдәм итү саваплы гамәл. Инвалидлар 10 көнлеге уңаеннан мәктәпләрдә хәйрия ярминкәләре оештырыла. Ярминкәдән җыелган акчаны мәктәпләр ярдәмгә мохтаҗ райондашларыбызга тапшыра. Мөслим лицейында һәм гимназиядә үткән хәйрия ярминкәләреннән Лилия Шәймиева репортажы. Лицейда үткәрелгән игелеккә бер адым хәйрия ярминкәсендә быел 52 мең сум акча җыелды. Укучыларның әниләре, әбиләре дә ярминкә буласын белеп, иртән үк торып эшпошмаклар, коймаклар, башка төр камыр ризыклары пешереп җибәргәннәр. Ежегодно в декаду инвалидов в Муслимском лицее проходит большая благотворительная ярмарка. Дети, ученики, учителя и родители приносят свои произведения искусства, приносят вкусные вещи, выпечки, которые на ярмарке продаются. Собранные средства после передаются детям-инвалидам, которые обучаются в Муслимском лицее. Иң мөһиме бу чарадан бер генә укучы да читтә калмаган. Җыелган акчага лицейда белем алучы сәламәтлекләре шикле балаларга адреслы ярдәм күрсәтү, инвалид балалар тәрбияләүче хезмәткәрләргә ярдәм итү күздә тотыла. Хәйрия ярминкәсе кысаларында инде без балаларда сәламәтлекләре шикләнгән балаларга карата игътибар, ихтирам тәрбияләргә тырышабыз. Һәм инде өлкәннәр дә, кичкенәләр дә без мондый балаларга, мондый кешеләргә карата игътибарлы, ихтирамлы булсак. Гимназиядә дә хәйрия ярминкәләре киң масштабта узды. Әлеге чара 3 көн дәвам итте. Ярминкә йөрәк җылыбызны мулдан өләшик дигән шигар астында үтте. Укучыларның үзләренең шушы ярминкәдә өлешләрендә кертәсе килә, һәр кешенең үзенең алып килгән үзенең әйберсен сатып өлешен кертер өчен инде алар шуңа кызыгалар. Шуңа инде без инде графиклар бүлдек, һәрбер кеше дә шушы рольне үзе эшләп карасын өчен һәм инде бер көндә безнең инде балалар ишле булгач продукциялар бик күп, әти-әниләр дә актив катнашалар, ярдәмгә әти-әниләр дә киләләр. Безнең һәр ел менә шундый ярмаркалар була. Без анда инвалидлар өчен акча җыябыз. Мин әни белән үзем вафля пешердем. Һәм аларны бик күп алдылар. Хәйрия ярминкәләре балаларда шәфкатьлелек, мәрхәмәтлек кебек сыйфатларны тәрбияли. Укучыларның бердәм булуы да сөендерә. Кулдан ясалган сувенирлар, тәмтомнар һәм башка эксклюзив әйберләрне укучылар гына түгел, укытучылар да бик теләп сатып алды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүчеләр арасында да мөмкинлекләре шикле гражданнар бар. Алар гадәти тормыш алып бара, вазгыять белән кызыксынып яши. Мөмкинлекләре шикле булса да, булганына шөкер итеп, яшәү шартларыннан канәгать булып гомер итәләр. Иң мөһиме, тирә-юньдәгеләргә кулларыннан килгәнчә ярдәм итәргә дә тырышалар. Картлар йортыннан Фәридә Гайнетдинова репортажы. Бүгенге көндә район картлар һәм инвалидлар йортында 48 кеше тәрбияләнә. Шуларның 47-се төрле төркем инвалид булып исәпләнә. Шуңа күрә дә интернатта хезмәт куючыларның төп максаты социаль хезмәтләрдән файдаланучы өлкәннәрнең сәламәтлеген ныгыту, тернәкләндерү, аларга яңа мөмкинлекләр бүләк итү. Көн дәвамында биредә бер кая чыкмышы дип әйтегәндәлегә яшәгән өлкәннәр өчен көнне үткәрү бик авыр булыр иде, әгәр дә алар белән шөгыльләнмәсәк. Әмма төрле түгәрәкләр үтә, трудотерапия, терапиялар үтәп бара. Кызларның һәммәсенә безнең белгечләргә һәрберсенә йөкләнгән бу эшләр. Апаларыбыз, абыйларыбыз теләп катнашалар, теләмәгән чиракта да әзрәк инде үгетлибез, утыртабыз, өстәлләр артына кашылар бирәбез, кагазлар тоттырабыз. Андый эшләр белән шөгыльләнәләр. Хәтта пластилин белән дә уйныйбыз качагында. Интернатта тәрбияләнүче өлкәннәр үзләре дә бик теләп төрле чараларда катнашалар. Яшәү шартларыннан да канәгать булуларын җиткерәләр. Авырлыкларга зарланмыйлар алар. Монда безнең бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган, үзебез өчен дә, инвалидлар өчен дә, картлар өчен дә бөтенесе дә бар. Безнең бөтен вакытта да концертлар килеп тора, үзебез менә нигә йөрибез? Спорт комплекс кичәгә кенә бардык, бөтенесе дә әйбәт, бөтенесе дә сакланалар, зарланырга бернинди урын да юк.
Шараларга мен катнашам, менә концертлар була, аларга киләм инде, концертларга. Төрле шараларга катнашам. Мин коляска белән чыгам. Үзем чыгам. Чыгамасам, менә санитаркалар, тәрбиячеләр алып чыга. Ярдәм кирәк булса, ярдәм сорыйм инде тәрбиячеләрдән. Язмыш сынаулар алдында калып та, һәр вакыт булганына шөкер итеп, канәгать булып яшәүче бу өлкәннәргә сокланмый мөмкин түгел. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Офык мәктәптән тышлар үзәгендә әле төрле бәйгеләр оештырыла. Бу атнада биредә график дизайн буенча креатив республика конкурсы үтте. Анда Менделеевский, Әлмәт шәһәрләреннән һәм Мөслим районы мәктәпләрендә укучы балалар катнашты. Цифрлы дизайн белән шөгыльләнү өчен кайтарылган планшетларда укучылар бик яратып көч сынашты. График дизайн гармониялы һәм нәтиҗәле визуаль коммуникацион мөхит булдырырга ярдәм итә. Дизайнның бер төре буларак укучылар арасында ул тагын да зуррак популярлык казанды. Нәтиҗәләр буенча беренче кечкенәләр төркеменнән Айсылу Шәйхетдиновага тиңнәр булмады. Олеся Сәлимова бәйгедә 2нче урынны алды, Инзилә Мифтахова 3нче урынга лаек булды. Призлы урынга чыккан кызларның барысы да Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә Илүзә Гыйзетдинова кул астында шөгыльләнә. Безнең үзәккә килделәр 3 районнан катнашчылар, үзебезнең Мөслим балалары, укучылары, Әлмәт районыннан килделәр, Менделеевский районыннан килделәр. Балаларга бик ошый бу график дизайн белән шөгыльләнергә. Шуңа инде без шушындый чара үткәргә булдык. Соңгы арада график дизайн буенча балалар бик кызыксынып йөри башладылар бу түгәрәккә. Анда инде алар үзләренең креативлыгын, үзләренең уйлау сәләтләрен үстерәләр һәм шулай кул белән рәсем ясау булгачлан башта һәм кулда бергә хәрәкәт иткәч, аларның инде уйлау сәләте арта дип уйлыйбыз. Икенче зурлар төркемендә беренчелекне Әлмәт шәһәреннән Ралина Кыддусова алды. Икенче урында Мөслим гимназиясе укучысы Иркә Галиева, 3тә Менделеев шәһәреннән Юлия Михищина. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәп укучылары тормышыннан тагын бер вакыйга. Яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирү мөһим бурычыбыз булып тора. Егетләрне балачактан ук туган илне саклауга әзерләргә кирәк. Шуны истә тотып, балалар арасында хәрби патриотик уеннар, ярышлар үткәрелә. Мөслим лицейн бу яктан үрнәк итеп куярга була. Бирдә даими төстә хәрби патриотик ярышлар һәм чаралар уза. Шундый чараларның берсендә безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Бәйгенең тантаналы өлеше лицейның спорт залында үтте. Иңлек залга Россия һәм Татарстан байраклары кертелде. Биредә укучыларны район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина, Әфган сугышы ветераны Рамил Резванов сәламләде. Слава России, слава героям дип атала ул. 8-9 сыйныф укучылары арасында үтә. Монда егетләр, кызлар да катнашалар. 7 команда 4-шәр укучы. Алар инде төрле станциялар буенча үзләренең инде хәрби әзерлек буенча күнекмәләрен күрсәтәләр. Монда инде автомат җыю, физик әзерлекне тикшерү һәм башка бик күп шундый уеннар, этаплар үз иченә ала ул. Бәйгедә 4 кешедән булган 8 команда катнашты. Командалар арасында кызлардан гына торган командалар да бар иде. Командалар 7 станцияда булдылар. Биредә аларга төрле сынаулар тәкъдим ителде. Билгеле вакытка автомат сүтеп җыю, противогазны дөрес итеп киеп салу, беренче ярдәм күрсәтү һәм башкалар. Бу мероприятияне мин яратам. Во-первых, бу миңа нык кызык. Автоматны сүтү белән җыю ул киләчәктә кирәк булырга. Һәм бу миңа зимә характерында ясарга була. Командаларның чыгышларын мәртәбәле жюри бәяләде. Мәгариф ветераны Альберт Иванов мондый бәйгеләрне иң гадел бәяләүчеләрнең берсе. Шушы бәйге бу яшьләрне хәрби патриотик тәрбиягә бер этәргеч булып тора. Алар онытмаска тиеш үзләренең үткән гомерләрен, әтиләренең, бабаларының, алар сугышта безгә шундый мөмкинлек биргән тәрбияләргә һәм дә ки үсәргә. Хәрби патриотик уеннарда беренче урынны 9-нчы А сыйныфы командасы яулады. Икенче урын 8-нче В сыйныфы командасына бирелде. 3-нче урында 9-нчы Б сыйныфы командасы. Аларга кубоклар һәм медальләр тапшырылды. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Спорт тұрмышы. Инвалидлар декадасында мөмкинлеги шеклі райондашларыбыз үшін спартакиада узды. Сәләмәтлекләре шеклі булса да, ярышларда актив катнашты егет кызлар. Көчләрен дә сынадылар, җитезлектә дә ярыштылар. Спартакиададан Лилия Шәймиева репортажы. Ярышлар хатын-кызлар һәм иратлар арасында 4 спорт түрі. Өстәл теннисы, шахмат, шашка, дарс буенча барды. Спартакиадада быелда Мелләтомак, Әмәкәй, Михайловка, Метрей, Симәк, Исәнсеп авыл җирлекләре, районның кортлар һәм инвалидлар йорты өлкәннәре җитезлектә сынатмады. Безнең үзебезнең өлкән авыл советында булган инвалидлар, спортсменнар килеп ел сайын актив катнашалар, үзләренең көчләрен сыйлар, шахмат, настольный теннис, дарс уеннары белән готов сдавайтеләр. И безнең районда бу бик алдынгы чара булып бара. Мое поселение старается участвовать во всех праздниках, во всех мероприятиях, также и именно в определенном сегодняшнем мероприятии. Районның спортчылары мондый уеннарда бик актив катнаша. Өлкәннәр хәтта зональ республика ярышларына да йөри һәм җиңүләр яулый. Шашка, шахмат, дартс, өстәл теннисы һәм кул көрәше буенча ярышлар киеренке төстә үтте. Без районның Карта йортының оешмасына килдек. Безнең милләт сотрудникларда анда милләттә бик актив катнашалар. Яратып йөриләр. 8 кеше килдек. Спортның кайсы төренә аеруча үтәләр? Спортның җиңелрәген инде. Мин баланы авылыннан килдем. Шунда кукол көрәштерергә, егетләр белән очрашырга, шунда танышлар белән очрашу күңелле була. Бу барысына да җиңү кем ни шатлык бәхет. Көрәшчән җирлегеннән килдем. Спортның теннис белән көрәшә, кул көрәшен яратып йөрим. Һәм бергә инде башында футбол уйнарга яратам инде. Спорт тормыш нормасы шушы девиз астында райондашларыбыз рәхәтләнеп күңелләренә яткан спорт төрендә егәрлекләрен сынады. Биредә ГТО нормативларын тапшырырга да мөмкинлек тудырылган иде. Спартакиада ярышларында Рушшуган, Михайловка, Боланлы, Боек, Крешуран, Тойгылды, Иске Карамалы җирлекләре аеруча актив булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Алга таба Бөтен Россия Казы мәсе фестиваленнән репортаж карый аласыз. Бездән аерылмагыз.